Biz ise iqtisodga ko'chamiz ham bu biz гадәтләнгән iqtisod булмаячак. Сүз республика энергетикасының чыбык башы турында бара. Моннан 99 ел элек гыйнвар ахырында ТССРны электрлаштыру планы эшләнә. Халык телендә Ильич лампочкасы дип йөртелгән яктылык чыганагы. Карандаш кебек баганалар һәм йөзләгән авылларны батырган су саклагычлар. Республика керосин лампасыннан дөнья дәрәҗәсендәге электр шелтәренә кадәр юл үтә. Бүген Татарстанның көчле иqтисадын шушы юлдан башка күз алдына китереп булмый. Ради Гыймаев бу сюжетны ТССР юбилеена багышлап әзерләде. Дөнья хәлен белеп булмый әле, менә уткына дип тормыйбыз, моны һаман саклыйбыз әле. Җиделе лампа бишле куыга әле һаман да керосин тулы. Фәрдәбинең куллары 80-дә дә аңа ничек ялкын тергезәсен һәм килүсен хәтерли әле. Әлдермеш авылына ут аңа 18 тулганда кертелгән. Дип яза укыганда, шушы дигән авыллар кылы йөридерем. Аларда иртәләр радио аша эшкә кушалар. Кызыгып кайтам безнең авылга керер икән бу дип 58 елны. Шуларның колхоз председательләрен безнең авылга председатель итеп җибәрделәр, безгә дә ут кертте. Новые электростанции дают энергию социалистическим предприятиям Казани. Вот одна из них – теплоэлектроцентраль имени товарища Сталина. Республиканың зур энергетикасы тарихы нәкъ менә Казандагы ТЭЦ-1дән башланган. Тәүге корпусына ул әле бүгендә бар 30-нчы елны кора башлыйлар. Белгечләр бөтен илдән җыела. Ярты мең удар төзелеш мәйданының берсе була ул. Икенче бөтен дөнья сугышында кадере тагын да арта. Авыллардан бигрәк оборона оешмалары турында уйларга кирәк булган. Казанга эвакуируется итәләр 70 завод, теге авиационный завод бар, промышленность реализация итә. Беренче чиратта бит куйдылар безнең турбина, теге импортный, немецкий. Бу вакытта уже куялар безнең ЛМЗ турбиналарны. Шәһәрдә утлар сүндерәләр, но бөтен энергия заводына җибәрәләр. Дошман йокламый диләр. Бөек Ватан сугышы барганда фашистлар Казгырысын да читләтеп узмаган. Әлеге фотода режимлы объект зур төгәллек белән сурәтләнә. Кessel House, пар генератор залы, Машинен House, машина залы. 10 чакрым бийеклектән һәммәсе зур төгәллек белән сурәтләнә. Инде 1943 елның августында ук технологиялар шундый югары дәрәҗәдә булган. Үсештәге энергия системасы 1962 елда куәтен 100 тапкырга арттыра. Республикадагы электростанциялар саны 3 мәртәбәгә күбәя. Александр Ефременко ярты гомерен шушы өлкәгә багышлаган Бөек Ватан сугышы ветераны. Коротких, может быть, 5-6 лет. Минем күз алдымда гына 5-6 ел ичендә өр-яңа җиһазларны эшләтеп җибәрделәр. Подстанциялар 110 киловольтлы. Барысы да үзгәртелә. Көчле үсеш башланды. Әмма арзан электр өчен халык кыйммәттән түли. Зейграсын, Түбәнкама ГЭСын төзү Ык, Шулман, Идел буендагы 149 авылны су астында калдырган. Күчерә башлардылар, зиратны улы тракторлар килде, урамнан боралар, мәйетләрне алгач кайберләрен бөтенсен бергә күмделәр инде, кайбер кешеләр инде аерып алдылар үзләренекен. Менә дөнья биткән кебек инде аның тузаны вакыт иде. Шул кадәр халыкның җылаулары. Шибенлем, йөрәгемнең ярасы, ыгың да юк, үзең дә юк, җырда гына каласың. Монда килеп геологлар, геофизиклар җирдә алар әйттеләр, бу урында су 6 метр булырга тиеш. Сүтеп күчергән кешеләр булды, тракторга белән күтәртеп, астына агач тыгып күчерделәр. Бер мехнәтнең рәхәте авыл халкының да ниһаять утлы булуы. 1956 елдан күләмле чыбык сузулары башлана. Ильич лампочкасы кабынганнан соң шундый шатлыклы авазлар беренче булып Биектау районының Шыпчык авылында яңгырый. Нәкъ шул вакыттан республиканың сала җирлекләрендә утка кушу башланды дип әйтергә тулы хокук бар. Дөрес кайдадыр өзеклекләр дә була, ләкин инде тарих языла башлаган. Фермаларны анда табаклаган дәүләт электр линияларына тоташтыру башланды. Чөнки бу дәүләт өчендә һәм бу хуҗалыклар өчендә бик файдалы иде. Чөнки авыл хуҗалык продукциясын җитештерүнең үз кыйммәте кимейде. Энергетикларны әзерли торган уку оешмасы 30 елда Мәскәү, Казан һәм Ивановода оеша. Әмма бездәгесе репрессия чорында дәвамлы тәнәфескә ябылган. 68 елны республикада Мәскәү энергия институтының Казан филиалы оештырыла. Мен шул чордан башлап инде 50 елдан артык гомер үтте. Әйтергә кирәк, филиалдан без уже институт булдык, институттан университет булдык. Бүгенге көндә Иваново и Мәскәү институтлары белән Россиядә
шөгіне қалды. Минем үстүндө 300 000 сумлык костюм. 1984 елдан башлап Советлар Союзунда махсус карар негизинде бары шуның белән генә эшләргә рөхсәт ителгән. Ул көмеш җипләрдән гыйбарәт һәм белгечне тулысынча электр кырыннан саклый. Ягъни 80 метрдан да югарырак биеклектә дә электр линиясында һәр нәрсәне куркынычсыз эшләргә мөмкин. Шул дәвердән форма үзгәрешсез, ә менә эш алымнары заманчалаша. Утлар җемелдәгән төнге күренеш энергетиклар хезмәтенең бер күзгә күренеп торган өлеше генә. Татарстан буенча сузылган югары вольтлы 22 000 километрдан артык чыбыклар, 400-гә якын подстанция, заманча тармак тарихын бүген шуларга хезмәт күрсәтүчеләр яза. Радио Гыймаев, Ренат Сафин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.